Муслим лицейінің дуслық мәктәп яны лагерында 80 бала ял итә. 5 вожатый балалар ялының һәр көнен бәйрәмгә әверелдерергә тырыша. Лагерда ял итүчеләр белән үзәк китапхана, музей, мәктәптән тыш эшләр үзәге хезмәткәрләре дә кызыклы шөгыльләр үткәрә. Мы пришли с отрядом в центральную библиотеку Муслимского района, чтобы научиться делать коллаж из рваных старых журналов. Понравилось тебе? Мне очень понравилось, потому что создается такое ощущение, что эта картина нарисована, и она очень много оттенков. Сегодня мы пришли в библиотеку, чтобы сделать из старых журналов картину. Я сделала вот такой цветочек. Это было очень интересно. Мне очень понравилось. Офок мәктәптән тыш эшләр үзәгендә заманча өстәмә белем бирү өчен күп төрле җайланмалар кулланыла. Лагерьга йөрүче балалар өчен үзәк белгечләре әледән-әле төрле шөгыльләр, осталык дәресләре оештыра. Мин лицейның лагереннән бүген беренче тапкыр Офокка килдем. Роботлар белән җыртып карарга. Кызыкмысың роботларны йөртү? Җайлымы, авырмы? Җайлырак та, авыррак та була. Сывырдан ныгышы, мин кружокка дусларым белән йөрим. Монда кызык, уйнаталар, төрле әйберләр ясыйбыз. Безгә монда нык ошый. 24 июньнән мәктәптә ял һәм хезмәт лагере эшли башлады. 6-7 сыйныфны тәмамлаган 40 бала 3 атна дәвамында файдалы хезмәт белән шөгыльләнә. Хезмәтне ял белән чиратлаштыралар. Монда безнең 40лап бала җәлеп ителгән. Менә бүгенге көндә 6 А һәм 6 Б класслары эшли. Без инде 2 вожатый мәктәпнең дә чисталыгы һәм мәктәп территориясенең һәм нәшә банк урамының чисталыгы, урамнарындагы чисталыкны кайгыртабыз. Балаларның җәйге ялы мәктәп яны лагерында 7 июльгә кадәр оештырыла. Ял һәм хезмәт лагере үз эшен 11 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.